Hayırlı günler, dostlarım, hatırlarım. Nihayet min Bulgar'da medya forumda. Так, Bulgar tur bilirdi. Опечатка. Bunda күпме халық қазіргі уақытта? 8 систем организация. Ашарға яратам. Ашму. Рұқсат етерлер ме екен мұны? Ашып тұрып қойдың мені тұралар. Шынды палатка. Палаткалар мына қадырсына тағы көп қойдың. Кірге арасайын тук-тук. Мен шолай. Магнитушитель тұра, молодцы. Шынды сізге видеослар, достарыма тұрдам. Şunday her birisinde 10 kişi. Malay şep, yaşlarga şep. Mine nihayet bu yılda bilerge keldim medya forumga. Elimde bizge ekskursiya ötkereler. İsmi bularak bayağı ko'rsatayım de. Медиа. Быйыл әйбәтрәк. Ник дисәгез, карагыз. Ни олы палаткалар, һәр палаткада 10 кеше йоклый ала. Корпусы шундай бик шәбине палаткалар. Былтыр инде булар бик күп 2-3 кешелек палаткалар иде, менә монда бәләкәй генә. Бу уллар әйбәтрәк. Чөнки урында кыскарды теге былтыр бик киң таралган иде, быел компактныгына, аккуратныгына. Һәм инде менә шундый бер зур шатер бар. Анда яңгыр яуса бөтен кеше качала. Былтыр бәләкәй палаткалар иде, теге бүленеп кешеләр тордылар. Монда инде бөтен кеше. Анда икенче сәхнәсе дә бар. Менә беренче сәхнәсе бар, монда икенче сәхнәсе бар. Бик шәп. Малай бик күңелле, Алла бирсә. Балаларым да сәләткә йөрәячәк. Аланнарга килеп Казали. Мөмкинчелек булса инде бүтән аланнарына да йөрәчәкләр инде. Молодцы, әфәрин. Бик шәп сәләт билер Болгар форумы. Күңелле молодцы. Хәзер радиорубкага барабыз. Кем икән бүген? Менә мондай шатер бар, карагыз, мысы кондиционер белән. Яшьләр бик яратып йөриләр монда. Чөнки монда кондиционер бар. Менә карагыз. Шәбине шәп монда. Havası şəp, bütünüsü күңелле йөриләр. Так, безнең монда Татар радиосы рулит. Кунакка кирип чыгып, кем бар микән монда? Так, исәнмесез? Кем бүген эшли? Хаба! Бер кеше эшләми, чөнки кич белән киләләр. Аягыз бернәрсә куйып җибәрмисең, тавыш эшләми икән. Бер. Ярар инде. Давайте, егетләр. Кем кич белән килә? Рамил килә бугай. Рамил, давай, брат, сиңа кайнар сәлам. Молодцы. Быел шатерда мощныйрак, күңеллерәк. Әйтәм бит, ел сайын үзгәрешләр, шәп үзгәрешләр. Давай, Татар радиосы. Татар радиосы бездән башлана. Еще какие у вас интересы? Я не слышу, можно прям потому вставать и говорить? Пуфиклар өчен килдек без сезне таңларга ди. Хорошо. Есть среди вас те, кто вот хочет работать пиарщиком? Карагыз әле бу. Масштабны күрсәтәсе килә. Карагыз. Масштаб менә монда фотозон да ачылган.
зур харфлар белән биләр дигән күрәсезме? Дигәндә тавышны ишетәсезләр. Карагыз. 4 өлкәдә бар: Самара, Башкортстан, Краснодар, Чувашия һәм инде Татарстан Республикада сәләт. Быел сәләттә бәдрәфләрдә карагыз әле нинди. Барысы стационарный, шәп, җылы, чиста, молодцы. Икенче елга ала бирсә душларда булачак дип әйтәләр инде. Менә пока урамда юна торган җирләр. Шәп инде шәп. Карагыз, өйләр менә. Һәр берсендә 10 кеше. Молодцы. Эх, яшь чаклар рәхәтләнеп белгән булсам, катнашыр идем форумда. Kadar işlevşi kişiler arasında. Гомумән, әйдәгез, мин сезгә хәзер алҗытып тормыйм, көннәр булырга мөмкин дип. Радио ул Кырмыска ясы бармы? Мен Кырмыска ясын күз алдына китерәсем аны. Радио ул менә шушы ул Кырмыска ясы, ләкин 100 тапкыр зуррак. Чөнки анда да дистәләгән, йөзләгән кеше хезмәт кыя. Безнең радио, гомумән, Барс медиа компания, ул 3 этажлы бина. Biz 3-нче этажда урнашкан, һәм бездә 60 кеше эшли. Радионы 60 кеше эшли. Күз алдына китерәсезме? Менә бер караганда, сез бит инде җиңел генә бер тавыш ишетәсез дә, музыканы куйган ишетәсез дә, шуның белән рәхәтләнеп, кәеф тотып барасызмы? Ничек без кәефне чыгарабызмы? Кәефне ишетәбез. Кәеф китәртик. О, кәеф, әври хәвресне кәеф китерәбез. Кәеф китерәбез дә шуның белән шул, димме? Ләкин шушы кәефне китерер өчен анда 60 кеше иртәнге сәгать 7-дә, 8-дә, 9-га эшкә килә дә, көне буе нәрсәләр эшлиләр, көне буе каядыр чабалар. Башлый бу структурада. Әйткәнсә, менә радио приемникта. Әгәр собыгыз интернетта утыра, Инстаграмда карагыз әле. Лайклар куя угай. Карагыз, миллион лайк куя, миллионлаган лайк. Мин әйтәм, менә шундый биләр кебек җирләр күбрәк булсын иде, әйме моторым. Урындыклары бар, бөтен шашлык ясап була, шәйләр эшеп була, сулары бар. Малай карга күңелле. Менә шундый кемпинглы җирләр күп булса, бик шәп булыр иде. Яшьләр дә күп ял итә, кешеләр дә менә йөриләр. Шәп инде менә карагыз, менә күле нинди су куйнырга җай икән. Шәп инде шәп. Карагыз. Ала бирсә, мин бит инде Татарстан буенча сәяхәт итәргә җыенам. Ала бирсә, менә шундый җирләр турында сезгә күбрәк сөйләрмен. Кемнең инде биләрдә булганы бар, кирип плюс куйгыз. Рәхмәт. Бу басманы видеода күрсәткәнем инде. Карагыз инде. Шәп басма. Менә бу инде элекке басма. Моннан яшьләр, бәләкәйләр йөргә курка, шуңа күрә зурны ясадылар. Быел сәләт, әфәрин, бик күп зур эш эшләделәр. Алла бирсә, киләчәктә дә уңышлар телим. Бергә булыгыз, бердәм булыгыз, шәп булыгыз.